Xayrlı kün Dünya Studiyası әзірлеген тапшыруларны караучы милләттәшләребез. Бүген безнең Конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбриз Яруллин катнаша. Хәерле көн, Тәбриз. Хәерле көн. Менә татар яшьләре форумы һәр вакытта актив. Әле бер чара узарыз, әле икенчесен оештырасыз, әле акыл фабрикасы менә яңа татарча диктант уйлап таптыгыз. Шул сораудан башлап китәм, татарча диктант кирәкме ул? Кемгә кирәк ул? Теләүчеләр бармы аны? Теләүчеләр бар, дөресен әйткәндә без аны уйлап чыгарган әйбер түгел. Һәр вакытта да чит илләрдә, Россиядә уздырыла торган шундый яңа форматтагы чараларны күзәтеп барабыз. Һәм инде татарлаштырабыз аларны. Ул менә акыл фабрикасы да шулай туган иде, бер уйлаганда әйдәгез менә think tank дигән формат бар, әйдәгез шуның татарчасын эшлибез дип, һәм башкалар. Менә татарча диктантка килсәк, ул локальны төрле төбәкләрдә, шәһәрләрдә һәм Казанда да оештырылган иде. Мәсәлән, медицина университеты бу язны уздырган иде үзенең университетында. Һәм мин үзем дә менә технология университетын тәмамлаучы буларак, шунда укыган идем шул диктантны. Һәм Новосибирскларда әйткән иде инде форумның мөнбәреннән әйдәгез менә татарча диктант уздырыйк дип. Менә шулай итеп, ул ничектер өлгереп килде ул идея. Без аны ничектер тормышка ашырга ашыкмый идек. Менә инде быел өлгереп җиттек. Һәм көз көне безнең шундый зур чаралар аз була. Күбрәк шундый кечерәк чаралар. Һәм инде уйладык, менә ел сайын бер үк вакытта күп кенә шәһәрләрдә безнең югары уку йортларында язырбыз татарча диктант дип. Ул әлбәттә кирәк, чөнки менә мин аудиторияларда чыгыш ясыйм, һәр вакытта да сорыйм, сез татарча язасызмы? Постларыгызны, мәсәлән, инде ВКонтактеда, шулай бит Инстаграмда. Менә мин үзем татарча алып барам, мәсәлән. Аңа карап лайклар да азрак булмый, һәм фикер язучы да азрак түгел. Бик сирәк кеше яза яшьләр арасында. Һәм хәтта менә карыйбыз, эстрадада җырчыларның аккаунтлары бик популяр бит инде. Хәтта алар да татарча бик сирәк яза. Уйласам бит аларның аудиториясе беренче чиратта татарлар бит инде. Татар тамашачысы. Һәм менә шушы яктан бер яктан менә кешеләрне этәреп җибәргә, әйдәгез менә татарча язу рәхәт, кызык. Аңа аз гына өйрәнсән әле грамоталы, матур итеп, тулы җөмлә язып була. Һәм икенче яктан менә без сайт ачып җибәрдек, diktant.tatar дигән. Бу акциянең белем өстәү функциясе дә бар. Ул сайтта кеше теркәлергә мөмкин. Менә без теркәлсә, без аңа исенә төшерәбез почта аша. Ләкин бу мәҗбүри түгел. Инде анда кагыйдәләр бар, татар грамматикасына караган. Бар 3 әсәр. Ул әсәрне кеше аудиосын тыңлый, язып карый һәм үз-үзен тикшерә ала. Димәк, инде әгәр дә диктор укыган икән, бу бит инде татар әдәбиятын популярлаштыруда. Кеше менә кызыгып керә, карый һәм без алдан шул татарча диктантның әсәрен дә алдан әйтеп куябыз. Ул Әмирхан Еникинең Җиз кыңгырау дигән әсәре. Менә кеше миңа һәр вакыт әйтәләр, әни кызык буламыни инде текстын белгәч инде. Мин әйтәм, менә әгәр дә biz көтәбез инде 1000-гә якын кеше катнашыр. 1000-гә якын бу бөтен Россия буйлапмы, исә Татарстан өчен? Россия буйлап. Татарстанда безнең актлар залын алдык. Безнең уза филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында, алар безнең тулы шундый партнерларыбыз. Каюм Насыр институты безгә ярдәм итә. Аларның бүлекчәләре менә ул шәһәрләрдә кая бар. Шунда уза да ул Мәскәү, Петербург, Ижевск, Ижау инде, Уфа, Екатеринбург, Төмән, һәм Казакъстанда Павлодарда, һәм Кыргызстанда Бишкектә. Димәк, менә безнең актлар залы 300 кешелек, ләкин дә калган аудиториялар да бар, безнең ресурслар җитәрлек. Башка аудиториягә дә утыртабыз, әгәр дә кеше килсә инде күп итеп. Менә безнең теркәлү узды инде 200-дән артык кеше. Тәбриз, менә диктант язырга теләүче башта теркәлергә тиеш, аннан гына килергә тиеш, шулаймы? Ул мәҗбүри түгел. Теркәлү мәҗбүри түгел. Теркәлү ул менә ул диктант сайтка керә. Теркәлсә без аңа исенә төшерәбез. Булай кеше үзе дә истә тоталса, яисә кинәт кенә анда шимбә көне дип килсә, без аны һичшиксез борып җибәрмибез, ул керә, аңа махсус бланк бирелә. Ул бланкта номер язылган була, ул исемен калдыра һәм яза. Һәм сайтта үзе генә беләчәк билгесен. Ничә хаталы язган, хатасыз язган. Моны кемнәр тикшерә?
Тикшерә филологлар, профессионаллар. Демәк, менә мин әйттем, филология институты. Кем әйтеп яздыра? Укытучылар? Юк, бездә Казанда әйтеп яздыра Фәни Җиһанша. Ул инде Камал театр артисты. Әйе, Камал театр артисты. Ул инде шундый урта буын кешесе, безнең теге урта буын белән яшьләр арасында ничектер арадашчыга әйләнде ул Фәни сабый, бик актив рәвештә аккаунтларында алып бара интернетта. Шуңа күрә без аны чакырдык. Алдан бу җиз кыңгырауның үзеген ул да белә, без генә дә беләбез инде. Филологлар белән. Кайсы үзеге буласын. Ул теге паузаларын дөрес әйтер өчен һәм башкалар. Тәбрис, яшьләр генә катнашалармы? Өлкән буын мәсәлән катнашасы килсә? Әлбәттә, безнең чаралар һәр вакытта да милләтенә дә карамый. Башка милләттә катнашалар, шулай бит? Әйе, әлбәттә. Татарча язылса? Әйе, яшенә дә карамый, анда кызмы ул малаймы, аңа да карамый. Чөнки безнең чаралар һәр вакытта да иченнән татарча, ләкин бар кеше өчен. Кем теле шул катнашалар? Әйе, әлбәттә. Ә менә регионнарда, шул Екатеринбургта, шул Мәскәүдә катнашырга теләүчеләр бармы? Күпме? Бар, иң күбе әйтергә кирәк Мәскәүдә. Һәм ул табигый да Мәскәүдә, чөнки яшьләр дә күп, аларның активлыгы да хайран гына. Бар 30лап, 50ләп кешеләр менә языла, теләк белдерә. Мин уйлыйм, Уфада Алла бирсә, күп кенә кеше җыер, аларның да бар. Педагогика университеты анда бар, татар теле кафедрасы. Без үзебез дә уйлап торабыз, менә филология институтында уздырабыз. Анда да бик күп теләк белдерүче булачак. Чөнки менә тотальный диктантны мәсәлән рус теленнән, аны рус филологлар башлап җибәргән. Димәк, теге грамоталы язуга игътибар итер өчен. Мин уйлыйм, безнең ичракта да менә кая татар филологиясе кафедралары бар, кая бар татар мәктәпләре, һичшиксез менә татар телен тирәнтен өйрәнүчеләр алар теләк белдерәчәк. Тәбрис, менә мин бардым, катнаштым ди, бер дә хатасыз яздым ди. Аларны нишләтәсез менә? Сайтка керәсез, 2гә язсагыз да, 5гә язсагыз да, Инеп торачак инде. Сертификат булачак. Димәк, сезнең номер буенча, исем буенча электрон сертификат бирәбез. Татарча диктант институты катнашты дигән. Әйе, кем 5легә язган, аңа сертификат булачак 5легә язган дигән. Димәк, ул аны мәсәлән Татарстанда дәүләт органнарына урнашканда, ниндидер бәйгеләрдә катнашканда, үзенең портфолиосына шундый бер кагазны салып куя инде. Әйе. Тәбрис, изгеш, матур эш, менә дәвамлы эш булсын, ярыймы? Шундый башлангычыгызны һәр вакыт күтәреп алсыннар. Татарстанда яшиме, татар, Россия төбәкләрендәме, чит илләрдәме, менә шундый дәвамлы эш булсын. Бик матур эш. Һәр кем үз туган телендә грамоталы язарга тиештер инде ул. Шулай бит? Шулай, әйе. Язырга һәм сөйләргә. Язарга һәм сөйләргә һәм укырга. Әйе. Уңышлар. Рәхмәт. Хөрмәтле Дөнья студиясын караучы милләттәшләребез, бүген безнең Конгресс мөнбәре тапшыруында кунакта Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Мөдәррис улы Яруллин булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам. 29 октябрь. Татарча диктант. Казан, Уфа, Мәскәү, Санкт-Петербург, Ижау, Төмән, Екатеринбург, Павлодар, Бишкек татарча язачак. Тулырак мәгълүматны diktant.tatar сайтында карый аласыз.